Assalamu alaikum muhterem millettaşlar, siz Tatarlar tapşırığın karısız. Bugün yakşembe çıkarılışında biz her vakittagıça atna davamında millettaşlarımız tırmışında bulgan koy bir vakigalarını barlarımız. Studiyada min İnsaf Abdullah. Birleşken Milletler Uyuşması kararı negizinde 21 fevral Halkara Tuğan Tilkini bularak belgilep ötüle. Birinci mertebe ol 2000 yılının 21 fevralinde Parij'de UNESCO ştab-kvartirasında tantanalı ravuşta belgilep ötüldü. Tataristanda bu vakigaga bağışlangan behesap şaralar ötkərildi. Hazırki çırda Tuğan tilini saklaw, onu zorlaw tağın da mühimrek, qadirlirek bola bara. Dünyada 6000 til есепләнә. Соңгы 100 еллыкта аның 95% юкка чыга дип фаразлый галимнәр. Bir yıl içinde 10 til юкка чыга дигән сүз. Билгеле инде til юкка чыкса, аның халкы да юкка чыгачак. Хәзер без Казан мәдәният үзәгендә. Biz çakırdık Milli Kitapxanadan, anarısın galimler çakırdık, galim kişini çakırdık, şair kişini çakırdık, anarısın okuşlarını, mektep okutuşlarını çakırdık, Nakmenet Tatar tili okutuşların, mine şularının fikirlerin kişi devamında gözetip şular boyunca netice sarбыз дип торабыз. Әйтегез әле, рәхим итеп, чынлап та бүгенге вакыйга, бүгенге чара ул бик әһәмиятле. Сез минем белән килешәсезме? Әлбәттә, әһәмиятле. Ул инде бигрәк тә быелгы шартларда дип әйтергә кирәк. Аны соң бөтен дөнья күләмендә туган тел мәсьәләсе ул шулкадәр җитди булып алга килеп басты. Ни өчен дигән вакытта глобализация дигән нәрсә уйлап таптылар. Dünyadагы иң киң таралган телләрне яшәтү максаты белән бүтән телләрне, ваграк халыкларның телләрен юкка чыгару, оныттыру, тышкы яктан ясалган басымга безнең халкыбыз ички күңел каршылыгын куя. Менә шуңа күрә бу бәйрәмнең дип әйтгәндә, бу шушындый көннең bizning bugungi biz uchun ahamiyati bik zo'r bo'lsa, aning kelajak uchun bo'lgan muhimligi tag'inda ko'proq ortiqroq deb o'ylayman. Ramza xonim, mana shu charaga kelishimizning maqsadi. Xalqaro Tuğan til kuni o'ng'ayidan biz bugun Tatariston Milliy Kitapxonasi fondi basmalaridan әзерләнгән Til yazmışı, millet yazmışı isimli kitap ko'rgazmasi әзерләдек. Tuğan til degәч, Tuğan il күз алдына килеп баса, туган илне саклаган кебек, туган телне дә сакларга кирәк, аңа игътибар итәргә кирәк. Әгәр тел булмаса, милләт булмый. Һәм без кайчан булса да ниндидер бер теге үлгән милләтләрнең рәтенә китереп берәр нисхага керебез, әгәр без телебезне алсак. Үз телеңдә сөйлә сабый, ана теле гүзәллек, бу тел белән дөньяларны, диңгезләрне гүзәрлек. Ата-баба тудырган тел ана сөтедәй газиз, үз чынык Үрләрне яула. Байысын мирасыбыз. Dünya киң телләр, гадәтләр барысы да синең өчен. Ер милләтләр бакчасында күбәләк кебек өчен. Milli мәдәни үзәгендә шундый зур чара уздырабыз. Параллель рәвештә безнең бу чара 13-нче гимназиядә дә бара. Менә киләчәктә без шушы татар телен, үзебезнең газиз ана телебезне киләчәк буыннарга җиткерергә тиешбез. Менә бүгенге көндә татар теле куркыныч астында ничек буласыз? Беләсезме, менә бүгенге көндә балалар татар телен яратып өйрәнәләр. Олар менә сайлау мөмкинчелеге бирелде бит инде ата-аналарга. Сайлау мөмкинчелеге бирелсә дә, татар төркемендә бигрәк тә туган телләре татар теле булучы балалар, олар тагы да ныграк өйрәнәләр хәзер һәм туган телләрен яраталар. Мин инде менә шулай дип фикер йөртәм. Менә без укытучылар һәм ата-аналар бер буын, бер поколениягә без туган телне ярату орлыгын сала алдык дип беләм. Һәм алар туган телне алга таба алып баручы буын әзерләдек. Минем туган телем татар теле, мин аны бик тырышып өйрәнәм. Шигырь конкурсларында, олимпиадаларында катнашам. Тукай теле, аны язды Илдар Юзеев.
Шиде бабамнар көйләгән шигырь һәм дуга теле. Мөхәммәд Гариф мулла һәм Биби Мәмдүдә теле. Юк, түгел бу читтән килгән, килмешәк нәнкә теле. Бу татарның җаны имгән, әткә һәм әнкә теле. Безне олуг милләт иткән, гадәт һәм йола теле. Әнкәй дигән сүзне көткән, Биби Мәмдүдә теле. Милләтнең теле яшәсә, сау булыр дәүләт иле. Һәр бала сөйсә Тукайча үз телен, туган телен. Тукай теле, татар теле булыр гел исән тере. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиевның Россия регионнарына эшлекле сәфәре дәвам итә. 13-14 февраль көннәрендә ул Көньяк Урал, Свердлау, Курган, Төмән өлкәсе һәм Югра милли мәдәни үзәкләре вәкилләре белән Чиләбе шәһәрендә очрашты. Сөйләшүнең төп темасы бүгенге заман шартларында татар телен һәм гореф-гадәтләрен саклау. Тулырак Уралдагы хәбәрчеләребездән. Татарстан Республикасы кунаклары белән очрашу Чиләбе өлкәсе законнар чыгару җыелышының зур залында узды. Чарага Чиләбе һәм Курган өлкәләренең мөфтие Ринат Раев та килгән иде. Сәгать ярым дәвамында бары тик татар телендә барган әңгәмә очрашуга килгән кешеләрнең күңеленә сарымай булып ятты. Бөтендөнья татар конгрессының иң төп бурычларының берсе төбәкләрдәге татарларга ярдәм итү, аларны берләштерү, диде Васил Шайхразиев. Әгәр дә без үзебезнең телебезне, үзебезнең мәдәниятебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, диннәребезне саклап калсак, без әгәр дә үзебез татарча сөйләшмәсәк, без үз балалар белән теге әннәттә дип башламасак, безнең өчен бүтән кеше эшләми. Шул вакытта дәүләт үзенең функцияларын үтәргә тиеш, һәм дәүләт буенча балалар бакчасы дибезме, театрлар дибезме, китаплар дибезме, телевидение дибезме, анда да татар телендә сөйләшергә, укырга мөмкинләр булырга тиеш. Минем уйлавымча, монда өлкә ягыннан, шәһәр ягыннан җитәкчеләр аңлыйлар һәм ярдәм кулын һәр вакытта да безгә тапшыралар. Шуңа күрә менә бүгенге очрашу күп кенә татарлар өчен өметле дә һәм эшле дә булырга тиеш. Чиләбе өлкәсе законнар чыгару җыелышы вәкилләре әйтүенчә, төбәктә татар телен өйрәнү буенча проблемалар юк. Ләкин бу сүзләр белән килешмәүчеләр күп булды. Урындагы татар активистлары гына түгел, хәтта рус телле журналистлар да бу мәсьәләгә җитди тукталдылар. Нет, конечно, есть. Я почему вам могу сказать? Во-первых, там, где есть компактное проживание национальностей, там, безусловно, эта проблема решается. То есть много детей, много родителей, которые изъявляют желание. Туда, как правило, едет преподаватель, как правило, тот человек, который там родился. А если это уже не компактное проживание, где 1, 2, 3 ребенка, да, родители изъявляют желание, организовать это сложно. Белгечләр биргән саннар буенча Урал федераль округында бүген 700 мең татар яши. Чиләбе өлкәсе татар конгрессы төбәктәге иң көчле милли оешмаларның берсе. Быел 1 мартта Чиләбе өлкәсе татар конгрессына 20 ел булачак. За эти годы, конечно, был пройден очень нелегкий и долгий путь, и нам есть чем гордиться. Наши проекты известны не только на территории Южного Урала, но и далеко за ее пределами. Конечно же, наш любимый проект Татар-Козы. Это, конечно же, такие же проекты Татар-Егетен, Ненишеляр. Это наш уже стал межрегиональным конкурс чтецов памяти Мусы Джалиля, который проходит сейчас фактически в каждой школе нашей области, в каждом городе, в каждом районном центре и селе. Вот. Это, конечно же, памятник Мусы Джалиля, который в 2015 году появился на территории города Челябинска. Форумда катнашучылар Васил Шайхразиевка үзләрен борчыган сорауларын да бирделәр. Татарлар күпләп яшәгән урыннарда татар теле укытучыларының җитмәве, методика белән тәэмин итү, ислам дине тәрбиясен ике телдә бирү үзенчәлеге аерым тема булды. Шулай ук Васил Шайхразиев Урал татарларын Бөтендөнья татар конгрессының алдагы планнары белән дә таныштырды. Сүз уңаеннан 2018 елда Бөтен Россия авыл сабан туе Курган өлкәсе Әлмән авылында узачак. Татарстанның, Казанның, Чиләбегә килеп, безнең проблемаларны
өстәл өстенә салып, аларны шишәргә юлын күрсәтеп, һәм безнең эш тәҗрибәбез белән аларны карап уртаклашып, безнең белән безгә шундый ышандыру сүзләре әйтеп, безгә канатлар куеп киткәннәре өчен без шул тиклем рәхмәтле. Очрашу Уралдагы татар активистларын бүләкләү белән тәмамланды. Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Ирешкән уңышлар белән генә туктап калырга җыенмый бу төбәктәге милләттәшләребез. 2018 елны Чиләбе өлкәсе татар конгрессы милли театрны үстерү белән башлады. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шәйхразиевның Чиләбе өлкәсенә булган эшлекле сәфәре Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салу тантанасы белән тәмамланды. Сүз уңаеннан 2018 елда Чиләбедә Лена Рафик кызы Колесникова ярдәме белән татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайга да һәйкәл ачылу көтелә. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдюшева, Татарлар, Чиләбе өлкәсе. Бу атнада без 23 февраль ватанны саклаучылар көнен билгеләп үттек. Әлеге бәйрәмнең тарихы 1918 елның 23 февральннан башлана. Нарва һәм Псков янында немец басып алучыларын җиңү хөрмәтенә Кызыл армия көнен билгеләп үтү турында декрет чыгарыла. Соңыннан бу бәйрәм Совет армиясе һәм хәрби диңгез флоты көне итеп үзгәртелә. Хәзер инде шактый еллар ватанны саклаучылар көне буларак билгеле. Гомумән илебездә февраль хәрби патриотик ай булып тора. Чараларда күп. Мисал өчен 15 февральдә Афганчылар көне иде. 80нче елларның иң шомлы вакыйгасы. Мамадыш районы Олыяз авылында да Афганчылар көнен зурлап билгеләп үттеләр. Мең 1979-1989 еллар. Кешелек тарихына ул Афган сугышы барган чор буларак кирип калды. Илебезгә 15 меңнән артык табут, 36 мең яралы солдат кайтты. Бу утлы афәт аша Татарстаннан гына да 10 меңнән артык солдат узды. Шушы көннәрдә республикабыз буенча Афганстанда һәлак булганнар искә алынды. Ветераннар белән төрле очрашулар узды. Мамадыш районында искәрмә булмады. Мамадыш районыннан 150дән артык егетләр Афганстанда сугыш аркылы узганнар. Хәзерге вакытта безнең районда 86 афганча яшәп ята. 10 кеше шунда һәлак булды Афганстанда. Берсе хәбәрсез югалды инде, Гәрәйхан Шусат. Кайтып менә 22 үзебезнең дуслар инде арабыздан китеп бардылар шушы көндә. Мамадыш районында Афганчылар көне уңаеннан төрле чаралар һәр ел сайын үткәрелеп торыла. Шәчи авылында 1994 елдан бирле татар көрәше буенча турнир оештырыла. Һәйкәл янында тантаналы митинглар үткәрелә. Менә инде 3нче ел Олыяз авылы лицейында укучылар арасында чаңгы ярышлары уза. Внимание! Марш! Афганчылар белән очрашуына түгел, безнең лицейда укыган һәм Афганстанда хезмәт иткәндә геройлар шәһәлак булган Габдрәүф Салахиев исеменә чаңгы призына чаңгы ярышы да үткәрелә. Бу безнең укучыбыз Габдрәүф Салахиев 1984 елны һәлак булган иде, март аенда, һәм менә шушы егетебез һәлак булганнан соң 1985 елны инде без лицейебезне Габдрәүф Салахиев исеменә үзгәрттек. Башта ул безнең Зоя Космодемьянская исемен йөртә иде. Ya, gittin. Мындагы энергетика шаккаткыч һәр кем өчен булса да җан ата. Һәм инде мин дә аларның дулкынына кушылдым. Әйдәгез! Өстеңә дә бик юкка киенгәнсең, туңмыйсыңмы соң? Миңа бүген бик җылы һәм мин бүген беренче урын алырга тырышасым килә. Алган барышың әле моңа беренче урын? Юк. Икенче килдең. Нәрсә җитмәде дип уйлыйсың менә? Көндәшең көчле идеме? Юк, алай көчле түгел, монда юллар яшә кирәк. Шулайрак, әйеме?
Сыр бирмиләр, афәрин. Чаңгы ярышы тамамланып, җиңүчеләр билгеләнгәннән соң, бәйрәмнең икенче өлеше мәктәп эчендә тантаналы линейка белән дәвам итте. Шарага якын тирә авыллардагы ветераннар да чакырылы иде. Алар үз хатирәләрен яңарттылар. 84 елда 23 мартта Габдрахманов кайтып җилдәнде. Һәм мин аңгробын үзем күтәреп төштем соңгы юлга дикле. Һәм 4 майда 84 елда мин армиягә киттем. Күңел сизде. Шуңа дигәсемне. Менә 84 һәм 88 елларда хезмәт иттем Афганстанда. Күп ниләрдә катнашырга килде. Бер аякка, бер башка булдым. Безнең өчен илне саклау иң алып булу шей инде. Сүзнең дөресе һәм теге куркып калу кауышу дигән нәрсә юк. Афганстанда шунсы дуслык эшли. Теге бер хат килсә, бөтенләй бергә сөенү шул инде. Безне нагаттыл кешеләрне, иптәшләрне, дусларны ничектер яратырга, кешене яратырга өйрәтте. Инде алдан әйтеп киткәнебезчә, Улыяз лицейның балалар оешмасы Сәләхиев Габдрәүф Раиф улының исемен йөртә. Габдрәүф Сәләхиев Улыяз авылында туып үсә. Шушы мәктәпне тәмамлый. Әфганстанда хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Кызыл йолдыз ордены белән бүләкләнә. 5 бала үстердек. Шушы авыл җегеттен әдәбиятымда күйәүгә бардым. Габдрәүф икенче балайы. 18 яшы тулгач, 29 мартта китәргә повестка алып кайттылар. Шуннан соң ысап киттеләр инде. 84-нең яз көне инде кайтар дип әйтеп, ниятен биргән вакытта, уларда шушы хәбәр килгән. 5 апрель көнне алып кайттылар. Ашып та карай алмадык, йөзендә күрә алмадык, ачтырга рөхсәт булмады. Илебезгә дөньябызга тынычлык. Еллар тыныч булсын. Бу аша хәсрәтләр килмәсен. Тантана барышында чаңгы ярышында алдынгы урыннар яулаучыларга ветераннар кулыннан мактау грамоталары тапшырылды. Батырлар даны мәңгелек. Ә ул хәтер буыннар чылбыры арасында өзелеп калырга тиеш түгел. Быел Әфганстанда сугыш бетүгә 29 ел. Күкләребез аяз, ил йортыбыз тыныч булсын. Гөлия Садыкова, татарлар, Улыяз авылы, Мамадыш районы. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында Әлмәндәр варислары дигән халыкара театр фестивале гөрләп узды. Әлеге чара халкыбызның яраткан Әлмәндәре СССРның халык артисты Шәүкәт Биктимиров исемен йөртә. 2 көн дәвамында бөтен дөньядан җыелган катнашучылар 4 номинациядә үзләренең иҗади көчләрен сынады. Аларны Татарстан Республикасының танылган мәдәният, сәнгать эшлеклеләре бәяләде. Үсеп килүче сәләтле яшьләргә гадел һәм кырыс жюри алдында чыгыш ясау әлбәттә җиңел булмаганdır. Әмма яшьләр булдырды, сынатмады. Сүз Роза Диятуллинага. Татарлар бийек халык. Мин шушы бийек халыкның бер улы булуым белән горурланам. Шәүкәт Биктимиров истәлегенә багышланган әлеге фестиваль мәркәзебез Казанда 3нче тапкыр уздырыла. Ул балалар, яшьләр театр коллективларын үстерү, яшь буынны театр сәнгатенә якынайту, милли драматургияне пропагандалауга багышланган. Бәйгене Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм күрсәтү фонды, Татарстанның мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты һәм башка мәдәни оешмалар гамәлгә ашыра. Балаларга театр сәнгатен, аның нечкәлекләрен тапшыру өстендә махсус эшләргә кирәк. Бу бер әйбер. Һәм без алдан күргәнбездер инде. Менә сез аңлыйсыз телгә нинди кыенлыклар тудырыла, телне укыту буенча, телне үстерү буенча без аны сизгәнбез, күрәмсең. Һәм менә бу әйбердә күз алдында тотылды. Чөнки монда театр коллективлары гына түгел, әле сүз сәнгате буенча да ярыш бара.
Әлмәндәр варислары дип исемләнгән фестивальдә төрле милләт вәкилләре катнаша. Алар 4 номинациядә көч сынаша: драма театры, курчак театры, мимика һәм хәрәкәт театры, нәфис сүз осталыгы. Билгеле катнашучыларның күбесе үз чыгышларын татар телендә тәкъдим итә. Мин шигырьне сөйлим, ул шигырь татар теленә багышланган, чөнки безнең хәзер татар теле әкрен генә югала башлый. Мин ул татар телен бер дә югалтасым килми, чөнки ул безнең ана телебез, ата телебез, без аны онытырга тиеш түгел. Горур халык бит без, батыр халык. Күпме исәләр дә калыктык. Милләт үлми, горурлыгы барда, горурлык ул безнең таныклык. Татарстан Республикасының танылган мәдәният, сәнгать эшлекләреннән торган жюри әгъзалары катнашучыларны һәр яктан бәяләде. Гадел һәм дәрәҗәле хөкемдарлар алдында чыгыш ясау җиңелләрдән түгел билгеле. Әлбәттә, бу бик кызык һәм бик кирәкле фестиваль безнең татар мәдәнияте өчен, киләчәк буынны үстерүгә караганда. Без монда күп кенә балалар, яшүсмерләр коллективларын күрәбез. Алар бөтен җан тәннәрен биреп, шушы драм кружокларга йөриләр. Алар үзләренә күрә спектакльләр куялар, яратып йөриләр. Татар телен тирәнтен өйрәнәләр, гореф-гадәтләрен өйрәнәләр. Шуңа күрә бүген үк әллә ни зур артист булмасалар да, ләкин аларның теләкләре, аларның менә шушы омтылышлары театр сәнгатенә, театрның тарихын белеп, актерның осталыгын өйрәнү юлында йөрүләре үзе бик шатландыргыч. Бу беренчедән татар рухын, татар мәдәниятен саклый. Дөньядагы bütün büyük халыкларының мәдәнияте шикелле безнең татар халкының мәдәнияте дә таң калырлык. Менә аны өйрәнәләр шушының аша. Фестивальдә Камал театры ярдәме белән Шәүкәт Биктимеровка багышланган күргәзмә оештырылды. Анда күренекле артистның шәхси һәм театраль костюмнары, афишалар, башка экспонатлар тәкъдим ителде. Бәйгедә катнашучылар саны елдан-ел күбәя, соңгы елларда гына 500дән артык гариза кабул ителде. Катнашучылар арасында республикадан гына түгел, Россия төбәкләреннән һәм чит илдән килгән иҗат коллективлары да бар. Катнашучылар өчен актерлык, курчак театры осталыгы, режиссура, сәхнә теле буенча остаханәләр уздырылды. Безнең яшьләр, безнең иҗади яшьләр, иҗат яшьләре, алар бик сәләтле. Әлбәттә, без беренче чиратта баланың сүз сәнгатен җиткерә белүенә игътибар итәбез. Нәрсә соң ул сүз сәнгатен җиткерә белү? Ул сүз белән хәрәкәт итү. Нәрсә әйтергә телисең, фикереңне җиткерә белү. Сәхнәгә бит булай гына чыгып сөйләмиләр, сәхнәгә ниндидер фикер әйтер өчен чыгалар. Менә язучының әсәрен алып, мин бүгенге көндә бу әсәр белән тамашачыга нәрсә әйтергә телим дигән фикерне алар җиткергә телиләр. Менә шуны җиткерә белсәләр, дикцияләре чиста матур булса, артистичный дип әйтәбез инде, артистизм сыйфатларына ия булсалар, һәм ул баланың ниндидер мөнәйимлелеге булса, тамашачыны үзенә карата алса, менә бу инде иң әйбәт, иң югары сыйфатлар дип әйтергә. Гала концертта җиңүчеләргә диплом һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Гран-прига Казан шәһәренең 6-нчы гимназия укучыларыннан торган Монзара театр студиясе лаек дип табылды. Театр яктылыкка нурга итә, кире юлга җибәрми, уңга итә. Роза Диатуллина, Татарлар, Казан. Хөрмәтле милләттәшләр, бүгенгә менә шулар. Җанга җылы, дөреслеккә калкан, кирәк булыр килер чорда да. Имин булыгыз, хушыгыз.